Беренче рейс. Түбән Кама тимер юл вокзалы үз эшен 2 атнадан башлап җибәрәчәк. Түбән Кама тимер юл вокзалы эшли башлый. Бозга ышанма. Коткаручылар полиция хезмәткәрләре белән берлектән сулыклар тирәсендә кизү торачаклар. Гаилә кыйммәтләрен барлап, Түбән Камада депутат хатын-кызлары оешмасының күчмә утырышы узды. НТР каналында яңалыклар программасы студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Декабрь башында Түбән Кама Ижевск маршруты буенча электричкалар йөри башлый. Билет бәясе бер якка 345 сумны тәшкил итәчәк. Ә машинада әлеге ара 700 сумга төшә. Дөрес, бу очракта юл озынлыгы 2 сәгатькә кыскарак булачак. Билетларны поездда ук яки интернет аша алып булачак. Әлеге тимер юл вокзалында тынлык. 2014 елдан биредә пассажирлар поезды йөрүдән туктатыла. Күпчелек шәһәрдәшләр сорауы буенча быел монда яңа маршрут ачырга булалар. Стоимость билета полная, стоимость 345 рублей от Ижевска до Нижнекамска, соответственно, в обратную сторону. А приобрести можно в поезде. Удмуртия башкаласына барып җитәр өчен 5 сәгать вакыт кирәк булачак. Дөрес, машинада юл 2 сәгатькә кыскарак, ләкин бу очракта бензин бәясе бер кешегә 700 сумга төшә. Уңай инде, уңай. Железнодорожный ул кирәк инде ул. Ижевска йөргәч бик әйбәт инде ул. Кешеләргә йөрергә тоже кирәк бит, кайсыдыр кайсыдыр кояққа булса да, Башкирияга булса да, хоть Татарияга, хоть Москвага барыр йөрергә кирәк бит. Бик әйбәт инде алай булгач. Билетларны поезд ішіндә яисә алдан интернет аша да сатып алып булачак. Маршрут узакка ачылыр, мамынысы пассажирлар агымыннан тора. Тәүге электричканың юлга кузгалу датасы инде билгеле. Түбән Кама тимер юл вокзалы үз эшен 2 атнадан башлап җибәрәчәк. Ижев шәһәренә беренче пассажир поезды 10 декабрьдә юлга кузгалачак. Шәрдәшләр уңайлыгы өчен ул шул көнне Түбән Камага әйләнеп тә кайтачак. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Җәяүлеләргә юл бирмиләр, светофорның кызыл төсенә узалар. Борылышта махсус ут кабызырга оныталар. Рейс вакытында автобус йөртүчеләренең шундый кагыйдә бузу очраклары ачыклана. Тикшерүчеләр җәмәгать транспортына яшерен камера белән утырып, әлеге очракларны шәхсән үзләре теркәп бардылар. Мондый рейдны оештыру очраклы түгел. Соңгы вакытта җәмәгать транспорты йөртүчеләре катнашында аварияләр саны артуы күзәтелә. Кисәк туктап, йыгылучылар да була. Әлеге кагыйдә бузулары өчен аларга административ штраф каралган. Һәм мондый рейдлар дәвам үткәреләчәк. Күлләр нечкә боз белән каплана башлады. Хәзер аның калынлыгы 1 сантиметрны тәшкил итә. Әлбәттә, бу кеше авырлыгын чыдатмый. Шуңа да коткаручылар суллыклар тирәсенә кисәтү тоқталары урнаштыра башладылар. Гадәттә әлеге табигать күренеше балаларда кызыксыну уята. Ләкин моның белән шаярырга ярамый. Әлеге сүзләр балыкчылар өчен дә бик урынлы. Аларга елгага декабр урталарында гына керергә мөмкин булачак. Буз калынлыгы кимендә 7-8 сантиметрны тәшкил итәргә тиеш. Әлеге коткаручылар полиция хезмәткәрләре белән берлектән сулыклар тирәсендә кизү торачаклар. Кагыйдә бозучыларга 1,5 000-га кадәр штраф каралган. Гаилә кыйммәтләрен ныгыту, әни булу нечкәлекләре, бала тәрбияләү. Түбән Камада мәрхәмәт дип аталган депутат хатын-кызлары оешмасының күчмә утырышы узды. Делегация, ЗАГС идарәсе, хатын-кызлар консультациясе 29-нчы мәктәп эшчәнлеге белән танышып, үзләренә кирәкле тәҗрибә туплады. Тулырак алдагы материалда. 600 тысяч, я думаю, уже 500. Бу егет белән кыз гадәти яш гаилә ролендә өйләнешкәч уртак кассадагы акчаны нәрсәгә тотарга белмиләр. Ир кеше машина алырга тәкъдим итә, тормыш иптәше фатир кирәк дип белдерә. Мондый бәхәс чыккан вакытта ничек мөнәсәбәтләрне бозмый гаиләне саклап калырга? Бу хакта һәр шимбә көне ЗАГС идарәсендә сүз бара. Биредә яш парлар өчен Юнона дигән мәктәп эшләп килә. Бүген аның эшчәнлеге белән мәрхәмәт депутат хатын-кызлары оешмасы танышты.
Икенче тукталыш хатын-кызлар консультациясы. Монда булачак ата-аналар өчен санатал мәктәбе эшли. Ул 2002 елда ачылган. Йөкле хатын-кызлар көн саен 2 сәгать дәвамында бала тудыру процессын әзерләнә. Махсус бүлмәдә ял итә, музыка тыңлый, хәтта рәсемнәрдә ясый. Бу карындай үсеш алган баланың физиология һәм психик сәламәтлеген кайгыртуга юнәлтелгән. Мне чтобы я пианиле, больницы начал каждый, квартиру начал каждый, чтобы вот мы сейчас с балларом, куларом, рехардлен, шатлон, с балларом, все целы, с балларом, с чем парасуда, я пианиле, жинили репусы, значит. Алга таба кунаклар 29-нчы мәктәпкә юл тотты. Монда «Ямущина» дигән проект гамәлгә ашырыла. Делегация аталар ассоциациясе вәкилләре белән дә очрашты. Алар 15 ел дәвамында актив эш алып бара. Шулай ук белем бирү йортында укучылар өчен төрле түгәрәкләр эшли. Егетләр кул эшләре белән шөгыльләнсә, кызлар өчен хуҗабикә булырга өйрәнәләр. Тегәләр, шигәләр, ашарга пешерәләр. Төрле әйберләрне ясыйбыз. Фруктлардан лодочкаларны, кирпеләрне ясыйбыз. Тагын шигергә өйрәнәбез. Без курсларда әйбәт хатын-кыз әни булырга өйрәнәбез. Көн дәвамында гаилә турында сүз баргач, делегация Түбән Каманың яңа паркына керми калмады. Аларны фотога төшерүче Шоян Куян каршы алды. Мондагы матурлык, ял һәм уен спорт мәйданчыклары төрлелеге беркемне дә битараф калдырмады. Мин Түбән Кабына күп мәртәбә булганым бар. Искиткеч күп яңалыклар. Монда иң зур яңалык дип әйтерим, менә гаилә паркы. Ул җөмһүриятебездә бер районда да аны юк. И мин әйтерим, дөрес, чөнки паркта гаиләләр, балалар белән әти-әниләр, әби-бабалар да бергә матур иттереп ял итәләр. Без күрдек бүген гаиләләрне. Без бүген күрдек ничек ниже Камскида гаилә белән эшлиләр. Ничек яш үсмерләрне аларны әзерлиләр бүген. Чөнки гаилә ул безнең основной безнең бәхетебез, бәхетле гаиләдән тора безнең шәһәрләребез, безнең республикабыз, безнең илебез. Шуңа күрә бүген Түбән Камада бик зур эшне күрдем и шак каттым. Күчмә утырыш хакимият бинасында дәвам итте. Бүген яшьләр никахларын рәсмиләштергә һәм бала алып кайтырга ашыкмый. Аерылышучылар саны да арткан. Түбән Камда яшәүче гаиләләрнең 20% тулы түгел. Әлеге һәм башка проблемаларны утырышның пленар өлешендә күтәрделәр һәм аларны чишү юлларын тәкъдим иттеләр. Әлбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңалыклары. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Чуваш Республикасы татарлары татарча диктант акциясында катнашачак. Әлеге чара 25 ноябрьдә 10 сәгатьтә 9 илдә һәм 20 төбәктә узачак. Аның максаты татар телендә язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфография һәм грамматик хаталарын тикшерү. Һәр теләгән кеше диктант язуда катнашып, туган телен белү дәрәҗәсен тикшерүп карый ала. Катнашучылар Аяз Гыләҗевнең җомга көн кич белән әсәреннән өзек язачак. Ижевск шәһәрендә Россия төбәкләреннән төрле милләт балалары җыела. Удмуртия башкаласында Millennium Star бөтен Россия ачык фестиваль конкурсы уздырыла. Ул төрле төбәкләрдә яшәүче төрле милләт балалары һәм яшьләре арасында дуслык элемтәләрен ныгыту һәм шулай ук Россия балалары һәм яшьләренең үзешчән иҗатын үстерүдә ярдәм итү максатыннан үткәрелә. Әгерҗи кызы Россиянең халыкара класслы спорт мастеры исеменә лаяк булды. Ул хәзер Идел буе федераль округы ярышларын әзерләнә. Миләүша Гымранова кечкенәдән кул көрәше белән мавыгып, күп тапкыр Татарстан, Россия, Европа, дөнья чемпионнары булган. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыгыз, хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичкә 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезне белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Ноябрьдә Түбән Камада болытлы көн көтелә. Көндез һәм төндә температура плюс 2 градус булачак. Атмосфера басымы Төрекмеш баганасының 752 миллиметрын тәшкил итә.
Ялларга көннәр суытачак, дип вәгъдә итә синоптиклар.